Сәлем, минем нәни матурлык сөючеләрем. Сез гаҗәеп пластилин маҗараларга әзерме? Бик яхшы. Ул очракта кулларыгызны күтәрегез, бармакларыгызны селкетегез. Бармакларны яздык, хәзер инде әүвәлләргә керешсәк тә була. Без эшне гадәттәгечә төсләр сайлаудан башларбыз. Безгә түбәндәге пластилиннар кирәк булачак: яшел, ачык көрән, кызыл һәм кызгылт сары. Яннарына пластик кискеч белән очлы агач таякчык та куй. Матурлык тудырырга керешәбез. Бүген без нәрсә әүвәләрбез икән соң? Ярый, әйтим инде. Без бүген пластилин яшелчә бакчасы ясаячакбыз. Синең әбиең белән бабаңныкы кебекне. Бакчабызда нинди яшелчәләр үсәчәген без хәзер белербез. Иң беренче шитеп кызыл шарчык һәм очлы таякчык алабыз. Нинди көтелмәгән борылыш, әйеме? Пластилин түгәрәгебез уртасына тишек ясыйбыз, аны кырыйга алып куябыз. Biraz гына яшел пластилин алабыз, аларны берничәгә бүләбез һәм һәр кайсысыннан тамчыга охшаган деталь әвәлибез. Ул яссы һәм бик тә яфракка охшаган булырга тиеш. Яфракларны киң як белән кызыл шарчыктагы тишеккә беркетәбез. Барлыгы 5 яфрак килеп чыгарга тиеш. Ничек уйлыйсың, без нинди яшелчә әвәләдек? Бу помидор әфәнде. Сусыл, тәмле, безгә сәламәт һәм көчле булып үсү өчен кирәкле витаминнар тулы яшелчә. Хәзер яфраклар очрашкан урынны тагын бер кат тишәбез һәм яшелчә пластилиннан кечкенә кисәк бүлеп алабыз. Аны озынча итеп әвәлибез дә теге тишеккә беркетәбез. Бу деталь җимешнең сабагы дип атала. Һәм ул помидорга өлгереп җиткәнче сабакта элнеп торырга булыша. Хәзер помидорыбыз чын булып күренсен өчен пластик кискеч ярдәмендә яфракка сызыклар сызабыз. Җитешәсезме? Менә шулай. Бик матур килеп чыгайымы, дусларым? Менә булды. Чираттагы яшелчәне ясарга керешәбез. Монсының кем икәнен белерсең микән? Утыра сулу зинданда, әтылымнары урамда. Әйе, бу кишер дус. Кызгылт сары пластилинны алабыз да аны әвәләп кишер формасына кертәбез. Бу аның бер ягы киң, очы тар булачак дигәнне аңлата. Кишернең әле тагын тулымы да бар, ягъни җир өстендә урнашкан яшел сабаклары. Бу сулукайны шул яшел сабагыннан тартып җыярга бик уңайлы. Аны ясау өчен кечерәк яшел кисәк бүлеп ал һәм яфрак формасындагы деталь әвәлә. Аннары бармакларың ярдәмендә аны бөтерә һәм тигез булмаган формага кер. Бик яхшы дустым. Сүз уңайыннан кемнәр гел кишер ашый, шуларның күрү сәләте зарланырлык булмый икән. Бу алар башкалардан яхшырак һәм ераграк күрә дигән сүз. Менә шулай. Хәзер инде кишеребез тылсымлы түтәлдә урын алыр. Син сабаклар һәм тамырлар дигән әкиятне хәтерлисеңме? Анда бер хәйләкәр абзый аюны алды. Ул әкиятта нинди яшелчә турында сүз бара? Яки тагын бер данлык әкиятта бабай да, әби дә, онук та, хәтта Акбай да нинди наян яшелчәне берничек тә тартып чыгара алмыйлар. Әйе, бу әлбәттә шалкан. Мин аны ачык көрән пластилиннан әвәлим. Әгәр дә синдә андый төс юк икән, сары төс алсаң да була. Бармакларың ярдәмендә шарчык очында озынча тамыр ясыйбыз. Шарчыктан тамырга күчкән урынны бераз озынайтабыз һәм аны сүзәгрәк итәбез. Хәзер шалканыбызга яфраклар әвәләргә керешәбез. Яшел пластилиннан яссы тамчы формасындагы бер башы очлы, икенчесе түгәрәк 3 яфрак ясыйбыз. Моның өчен әзрәк пластилин бүлеп алабыз. Аңардан башта шарчык, аннары озынча кисәк әвәлибез һәм бармак белән аны тамчыга әйләндерәбез. Сүз уңайыннан сабаклар һәм тамырлар әкиятендә аюга нәкъ менә шалканның сабаклары эләгә. Шунлыктан ул бик нык ачулана, чөнки шалканның бар тәме тамырында бит. Хәзер исә очлы таякчык ярдәмендә шалканны тишәбез һәм яфракларны шунда кертәбез. Ярдәмгә таякчыкны чакыр һәм синең бар да килеп чыгачак. Афәрин. Хәзер пластик кискеч белән аңа сызыклар ясыйбыз һәм аны түтәлебезгә җибәрәбез. Шалканны ни өчен үстергәннәрен беләсеңме? Ул безне салкын тиюдән һәм борынга томау төшүдән сакларга сәләтле. Менә шундый саклаучы һәм яклаучы яшелчә ул шалкан. Дусларым, безнең яшел пластилин гына калды. Бу исә соңгы яшелчәбез безнең тылсымлы түтәлдә үсүчеләр арасында иң яшеле булачак дигәнне аңлата. Әле бу яшелчә бик серле дә. Җәй буе ул киенде, 100 катка төренде, килеп кергәч көзгә киемен бирде безгә. Без рәхмәт әйтеп алдык, тозлап кисмәккә салдык.
Бу нәрсә дип уйлыйсың? Әйе, дустым, дөрес әйтәсең. Бу кәбестә. Тизрәк аны әвәлләргә керешик. Кечерәк яшел шаршыкка түгәрәк буенча сызыклар сызып чыгабыз. Болай ул күп яфраклы кәбестә кебек күренәчәк. Кара ничек килеп чыга. Тик эш әле моның белән генә бетмәде. Хәзер без күшәнебезне кат-кат киендерәчәкбез. Яшел пластилиннан кечерәк кисәкләр ал да, алардан яссы яфраклар яса. Һәм аның белән күшәнне уратып ал. Аларның очларын бераз бүгәргә, борырга да ярый. Бар иҗади көчеңне эшкә җик. Безнең чибәркәй кәбестәбез ничек киенәчәген бары син генә хәл итәсең. Я? Ничә яфрак килеп чыкты? Афәрин. Ә син кәбестәдән ниләр әзерләгәннәрен хәтерлисеңме? Дөрес, аны утта тумалап пешерәләр, камыр ризыкларына өстиләр. Әле аңардан борщ белән щи да пешереп була. Бик тәмле яшел чавышлары бу. Һәм әлбәттә аны тозлыйлар һәм кышка банкаларга ябалар. Ул бик файдалы. Әфлисон белән чагыштырганда аңарда С витамины берничә тапкырга күбрәк. Ниһаять, безнең кәбестәбез киенеп бетте. Хәзер ул тылсымлы түтәлдә үз урынын алачак. Я, бу бакчада кемнәр яши икән? Менә, карагыз әле, дусларым. Кемнәр булар? Сез санарга инде әзерме? Ясап бетердегезме әле, дусларым? Саныйбызмы? Әйдәгез әле, дусларым. Менә монсы безнең барыбызда яраткан, иң беренче ясаган яшелчәбез помидор дустыбыз. Ә монсы кишер туган, монсы инде әйтеп киткәнемчә бик файдалы шалкан дустыбыз. Ә инде монсы барыбызда яраткан кәбестәбез була. Нинди матур һәм файдалы яшелчәләр килеп чыкты безнең. Әйеме, дусларым? Хәтта тотып ашыйсы да килә. Ә мин шаян пластилин сәләтле дусларым белән сау булышам. Бик тиздән без яңасын ясарбыз. Киләсе очрашуларга кадәр хуш-хуш!